Qozanda яшәүче Максим Ивановның хәйрия проекты тамамланды. Мотоциклда йөрү мөмкинлеге булмаган кешеләргә ярдәм итеп, ул Россия төбәкләрен әйләнеп чыкты. Аның кызыклы сәяхәте нәтиҗәләре турында киләсе сюжетта. Бу дөньяда инвалидлар өчен коляскалы мотоциклның бердән-бер Урал ретро модели. Максим Иванов Сахалиннан Казанга кадәр 15 шәһәрдә булган, 8500 километр юл узган, мөмкинлекләре шикләнгән 50ләп кешене утыртып йөргән. Я ехала с такими глазами. Бик күңелле сәфәр булды. Әйтеп бетергесез хисләр кичердем. Барысы да яхшы булды. Өйгә кайтып җиттем. Ай буена барысына да мин байкер дип сөйләдем. Бу сәфәрдән бик канәгать булып калдым. Мөмкинлекләре шикләнгән кешеләрнең нәкъ менә шундый хис-тойгылары Максимны хәйрия белән шөгыльләнергә этәргәндә инде. Проект Казанда 17 июньдә башланып, бер айдан соң сәяхәт тәмамланды. Максим сәфәр турында социаль ширтәләрдә таныштырып барды. Пассажирларны табу җиңел булды. Социаль хезмәтләр һәм хәйрия фондлары аша чакырдылар. Кемнедер урамда күреп алдылар. Сәфәр вакытында машина йөртүчегә үз хатирәләре белән уртаклашты. Шәһәр тарихы һәм үз тәэсирләре турында сөйләделәр. Насколько они уникальны, насколько они удивительны, насколько они жизнерадостны. Алар никадәр уникаль, никадәр кызыклы, шат күңелле кешеләр. Без булган һәр шәһәрдә кызыклы пассажирлар яши. Алар үз шәһәрләренең тарихы турында мавыктыргыч итеп сөйләүләре белән шаккатырдылар. Искиткеч очрашулар булды. Максим киләчәктә дә Россиянең зур шәһәрләренә баруны планлаштыра. Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары.